Район башлыгының зәйлешма предприятиеләрендә хезмәт коллективлары белән очрашулары башланды. 12 гыйнварда Разиф Кәримов шикәр заводы һәм Зәй элеваторы ширкәте хезмәт коллективларында булып, узган елга нәтиҗә ясалды. Район башлыгы Зәйнең мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау һәм башка өлкәләренә кагылышлы яңалыклар, уңышлар белән уртаклашты. Раинский район для элеватора и для сахарного завода это самый, выгодный расположение и по расходам транспортным, и по логистике, и по всем другим направлениям, потому что наши механизаторы, наши специалисты умеют выращивать и свеклу, и умеют выращивать и зерновые. Шикәр заводы эшчәнлеге 2022 елга бурычлар турында Агрокөч генераль директорының Зәй шикәр акционерлык җәмгыяте эшчәнлеге мәсьәләләре буенча урынбасары Антон Трошин сөйләде. Завод бу елгы сезонда 600 мең тоннага якын чимал эшкәртүгә ирешә. Оешма 3 декабрьдә шикәр кайнату сезонын төгәлли. 2021 елда Зәй элеваторы 103 мең тоннадан артык ашлык кабул итә. Алар 56 мең тонна будай, 30 мең тонна арпа һәм 17 мең тонна көнбагыш орлыгы. Ел дәвамында заманча яңа җиһазлар урнаштыруга ирештек дип сөйләде үз чыгышында оешма җитәкчесе Рамил Хәбибрахманов. Район башлыгы очрашуга йомгак ясап, предприятиеләрне алга таба тагын да үстерү, экология мәсьәләләренә аерым тукталды. Аделя Бурханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.